Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. 10 минутта солдат ризыгы Түбән Кама волонтерлары хәрбиләр өчен коры аш һәм бутка әзерли. Күл буена килсәң иде, Актаныш районындагы Шөгәне авылына һәвәскәр балыкчылар бәйгегә җыелган. Дуслык әйлән бәйләне. Күп милләтле бу районында 40-тан артык үзешчән сәнгать остасы мәдәни үсеш үзәге сәхнәсен гөрләтте. Россия тышкы сәясәтенең өстенлекле юнәлеше мөселман илләре белән багланышлар. Бу хакта Мәскәүдә Рөстәм Миңнеханов Ислам хезмәттәшлеге оешмасы әгъзалары булган дәүләтләр илчеләре белән очрашуда белдерде. Чарада Россия Федерациясе тышкы эшләр министры Сергей Лавров, Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хоснуллин һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасы әгъзалары булган дәүләтләрнең 40-лап илчесе катнашты. Очрашу Россия тышкы эшләре министрлыгы мәйданчыгында узды. Анда зур проектларны шул исәптән Казанда булачак халыкара икътисади форумны да билгеләп үттеләр. 8 март җитә. Шул уңайдан халыкара хатын-кызлар көне белән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов котлады. Кадерле хатын-кызлар, язның бу күркәм бәйрәме ягымлы сүзләргә, сөенечле елмаюларга, ихласлылыкка гаять бай. Хатын-кызларга хас булган шәфкатьлелеккә, юмартлыкка ихтыяҗ һәр чак бик зур. Хатын-кызлар төрле өлкәләрдә, мәгарифтә һәм мәдәнияттә, фәндә һәм эшкуарлыкта, сәнәгатьтә һәм дәүләт идарәсендә эшли. Бөек Ватан сугышы авырлыкларын кичкән мөхтәрәм хатын-кыз ветераннарыбызга, сугыш чоры балаларына, шулай ук махсус хәрби операция вакытында бүген Россияны саклаучы солдат һәм офицерларның аналарына, хатыннарына шиксез хөрмәтебезне, теләктәшлегебезне белдерәбез. Хәрби хезмәттәге хатын-кызларга, социаль һәм медицина өлкәләрендә эшләүче балаларга белем һәм тәрбия бирүче, аларның сәләт мөмкинлекләрен үстерүче укытучы ханымнарга, туташларга рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Без сезнең белән горурланабыз. Сезгә бәхет, күңел күтәренкелеге, нык сәламәтлек, якты өметләр, иминлек һәм уңышлар телим диелә Рөстәм Миңнехановның котлавында. Фронттан видео сәламләү. Махсус хәрби операция территориясендә һөнәри бурычларын үтәүче табиблар хатыннарын, әниләрен, кызларын 8 март белән котлады. Вадим Горбунов әнисе белән 4 айга беренче тапкыр күрешә. Күз яшьләрен тыю авыр аларга. Әлегә бу элемтәнең бердән-бер ысулы. Без ихластан җиңүебезгә ышанабыз, чөнки анда безнең иң кадерле, иң көчле, иң акыллы, батыр улларыбыз көрәшә. Надежда Вишневскайның улы Бөгелмә үзәк район хастаханәсендә фельдшер булып эшләгән. Гордость, конечно. Горурлык хисләре әлбәттә, аның анда кирәклеге яралыларга ярдәм итүе. Лидия Крылова махсус хәрби операциягә ирен озаткан, хәзер ул анда фельдшер булып эшли. Нас воспитывали. Безне патриотлар итеп тәрбияләделәр. Мин хәзер аңа ярдәм итәм. Мобилизацияләнгән хатыннарга да булышам. Игътибар үзәгендә адреслы ярдәм һәм медикларны ешрак тернәкләнер өчен өйгә кайтару. Без алар белән даими элемтәдә сәламәтлек саклау министрлыгы белән гаиләгә көнкүреш шартларына кагылышлы барлык үтенечләрне җыярга килештек. Все запросы, которые поступают от наших врачей. Безнең табиблардан килгән мөрәҗәгатьләр дә гуманитар ярдәм күләмендә һәм адреслы ярдәм турыдан-туры махсус хәрби операция территориясына җибәрелә. Хәзер Донбасста хезмәт итүче табиблар үз бурычларын Лисичанскида башкара. Кирәкле медикаментлар, исемлекләре төзелә һәм әлеге исемлек белән ярдәм туплана. Очрашуда Мизеләдән хәрби табиб Фәнис Мәрданов та бар. Донбасста булганда ул 1 ай әсирлектә уздырган. Гаиләсе барлыгын тыю аңа җиңеп чыгарга мөмкинлек бирә. Аны монда 5 баласы көтә. Даже будучи в плену, я представлял, как я сажусь за стол, кушаю с своими детьми. Мечтами, мыслями был здесь. Хатын-кызларның йөрәгендәге изге ышаныч Донбасста хезмәт итүче һәрбер табибның көчен арттыра. Бүген анда Татарстаннан 35 табиб эшли. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.
Дәвам итәбез. Татарстанда хәрби хезмәткәрләр һәм аларның туганнары арасында телевизион күпер үткәрелде. Хәрбиләр озак вакыт эчендә беренче тапкыр туганнары белән реаль вакыт режимында аралашты. Хәрби хезмәткәрләр үз чиратында туганнарын барысы да яхшы дип ышандырды. Алар бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел һәм тиздән җиңү белән игә кайтырга ниятли. Очрашу азагында мобилизацияләнүчеләр гаиләләренә татлы бүләкләр тапшырылды. 10 минутта солдат ризыгы. Түбән Кама волонтерлары хәрбиләр өчен коры аш һәм ботка әзерли. Күчтәнәчнең беренче партиясе шушы көннәрдә махсус хәрби операция зонасына җибәреләчәк. Бу изге эш Татарстанның башка шәһәр һәм районнарында да хуплау табар дип өметләнә җирле активистлар. Яшел суган сала, кипкән сарымсак сала, анары Регинага бирә, Регина борыч сала. Хуҗабикәләр солдат ризыгы пешерү серләре белән уртаклаша. Чөгендер ашы хәмитле кара бодай боткасы рецепты гап-гади. Киптерелгән яшелчәләр, тәмлеткечләр һәм әлбәттә өй җылысы. Әзер катнашманы пакетка салалар. Бу ризыкларны әзерләр өчен бөтен булган ингредиентларны, чөгендерләрне, кишерләрне, бәрәңге суганнарны башта пешерәбез, итне һәм аннан соң киптерәбез. Киптерү өчен бик күп вакытлар да, конечно, 4 сәгатьтән продукцияна карап, 4 сәгатьтән 14 сәгатькә тикле. Түбән Кама волонтерлары Татарстанда беренчеләрдән булып махсус хәрби операциядә коры ризык әзерли башладылар. Хатын-кызлар әйтүенчә, салкын көннәрдә күчтәнәчләр зур ярдәмче булачак. Ашы да, боткасы да җиңел һәм тиз әзерләнә. Савытка салып, тарелкага салып, кайнар сугына агызырга кирәк, үстенә 1-5 минуттан уже ашарга була, тукланырга була. Безнең уйлавыбызча, Түбән Камада Татарстан буенча бу эш белән без беренчеләрдән башладык. Түбән Камалар изге эшкә башкаларында кушылырга чакыралар. Альбина Вәлиева, Рафаль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Рәшит Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте иҗтимагый фонды Биләр Палас кунакханәсе бинасында матбугат конференциясе оештырды. Әлеге сөйләшү берничә теманы үз эченә алды. 3нче яңа татар җыр бәйгесенең, халык җәүһәрләренең гала концертлары һәм Вагапов Фест яшь башкаручылар бәйгесенең оештырылуы катнашучылары турында булды. Быел конкурсның лауреатлары булган өр-яңа җырлар белән бер рәттән 2 ел дәверендә хитка әйләнгән җырлар да яңгыраячак. Хитларда яңа җырларда эстраданың танылган йолдызлары тарафыннан башкарыла. Концертта махсус кунакта булачак. Әлегә аның исеме сер, исемен ишеткәч, һичшиксез һәр тамашачы шат булачак ди оештыручылар. Аның елында килгән җырларның сыйфаты арта бара. Һәм шунысы да игътибарга лаек, конкурста катнашырга теләк белдерүчеләрнең арасында яшьләр бик күп. Бу инде үзегенә дә, димәк, безнең халкыбызда теге иҗади башлангыч зур дигән сүз. Бу инде теге зур өмет уята. Безнең бу конкурсның төп максаты бүгенге көндә татар эстрадасын әйбәт сыйфатлы җырлар белән баету. Яңа татар җыры ул репертуар өстендә эшләү дигән сүз. Ничектер җырларны иләк аша үткәрү дигән сүз. Узак еллар ул эш башкарылмады. Узак еллар ничек барды, шулай барды. Менә монда инде ниндидер стимул да бар, монда инде финанс яклар да бар. Иң зур нәтиҗә ул җырларның ала берса иштәлекле, мәгънәле халыкка барып җитү һәм халыкка кирәк булу. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе һәм күп кенә парламентарийлар атнасы бик бай булды. Фәрит Мөхәммәтшин видеоконференция аша закон чыгаручылар советы президиумында катнашты. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә сүзне Алия Галиуллинга бирәм. Сәламәтлек саклау, энергетика һәм медицина технологиялары. Дәүләт Советының 41-нче утырышында Казан Федераль университеты ректоры Ленар Сафинның университетның стратегик проектларын гамәлгә ашыру турындагы докладын тыңладылар. Кайбер гамәлдәге республика законнарына үзгәрешләр кертелде. Мәсәлән, рухи белем бирү оешмалары аспирантурада белем алу хокукына ия була. Казан университеты приоритет 2030 стратегик академик лидерлыкның федераль программасында катнаша һәм ел сайын бу юнәлештә башкарылган эшләр турында хисап тота. Төп башлангыч югары уку йортларына динамик рәвештә үсәргә мөмкинлек бирә. Узган ел бу проект нигезендә сирәк очрый торган авыруларны дәвалау өчен препаратлар эшләнгән. Россия энергетика күчешенең тагын бер мөһим проекты ул нефть эшкәртү һәм нефть химиясе өчен катализаторлар булдыруга, шулай ук сыйкландырылган табигый газ җитештерүгә юнәлдерелгән.
Университетом разработан газогидратные технологии хранения и транспортировки природного газа, которые на порядок дешевле СПГ. В этой связи не случайно нашего молодого ученого Ирика Мухаммеддинова, который получил премию президента Российской Федерации и был отмечен как молодой ученый за разработку катализатора для повышения нефтеотдачи пластов. Университет тарафынан газ гидрант технологиялары эшләнгән. Социаль сәясәт комитеты үз эше турында чакырылыш башыннан хисап тотты. Комитетның 52 утырышы уздырылды, шуларның 3-се күчмә. Аларда 207 мәсьәлә каралган. Күп кенә кануннар һәм карарлар халыкның социаль яклауга мохтаҗ катламнары өчен бик мөһим. Шулай ук Дәүләт Советы утырышында вөҗдан иреге турында һәм дини берләшмәләр турында республика законының 6 маддәсенә үзгәрешләр кертү хакында закон проекты каралды. Документ рухи белем бирү оешмасына аспирантурада белем алу хокукын бирә. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин видеолемтә режимында узган Россия закон чыгаручылар Советы президиумы утырышында катнашты. Дәүләт Думасының һәм Федерация Советының профильле комитетлары, төбәк парламентлары җитәкчеләре һәм экспертлар квалификацияле кадрлар әзерләү һәм төбәкләрдә хезмәт базарын үстерү. Шулай ук 2023 елда җәйге сәламәтләндерү кампаниясын оештыру мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Закон чыгаручылар югары уку йортларына максатчан җыелу мәсьәләләренә дә тукталды. Дәүләт Думасы тарафыннан беренче укылыш Мәгариф турында федераль законга үзгәрешләр кертү хакында закон проект кабул ителде. Татарстан ил төбәкләре арасында беренчеләрдән булып максатчан җыелма турындагы закон проектын хуплады. Республика бу мәсьәлә буенча шундук принципиаль һәм эзлекле позиция алды дип ассызыклады Дәүләт Думасы рәисе урынбасары Ирина Яровая. Булачак сайлаучылар һәм потенциаль халык сайланучылары парламентта булу һәм Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән аралашу мөмкинлеген алды. Яшь егетләр, бүген танылган политологлар, сәясәтчеләр, Татарстан үзәк сайлау комиссиясе вәкилләре эшли торган сайлау системасының гражданлык активына керә. Катнашучылар Фәрит Мөхәммәтшинга даими белем бирү проектлары, атмосфера, Казан федераль университет каршындагы сайлау хукукы мәктәбе, сайлаучылар форумы турында сөйләделәр. Булар үзәк сайлау комиссиясе проектлары. Узган ел республика өчен генә түгел, зур булмаган Чүпрәле районы эчендә үзенчәлекле булды. Донбасс территориясында махсус хәрби операция беркемне дә битараф калдырмады. Районнан Луганск халык республикасына гуманитар йөкнең берничә колоннасы җибәрелгән. Бергәләшеп матди ярдәм, җылы әйберләр, продуктлар, мишләр, киемнәр җыйганнар. Дума парламентарии Илдар Гыйльметдинов сессияда махсус хәрби операциянең барлык катнашучыларына федераль сәясәт һәм ярдәм турында сөйләде. Бер генә хәрби кеше дә, аның гаиләләре дә игътибарсыз калырга тиеш түгел. Всем сказал спасибо огромное за ту поддержку, которую оказывает наше население в виде гуманитарной помощи, в виде поддержки дополнительных каких-то инвентаря, оборудования для наших ребят, чтобы им лучше воевалось. Ну и, конечно, вы знаете, что был объявлен президентом о создании специального государственного фонда, деньги, средства которые будут направлены на всемирное обеспечение этих ребят. Это и пенсии, это и лечение, это и лекарства, это и трудоустройство, это и обучение, это и социальные выплаты. Ни одна семья не должна остаться без внимания государства. Ни одна семья. Районның агросәнәгать потенциалын авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгының беренче урынбасары Наил Залаков бәяләде. Татарстан авыл хуҗалыгының төп тармаклары ит, бәрәңге һәм йомырка җитештерү буенча беренче бишлеккә керде. Сөт сау буенча республика Россиядә беренче урында. Механизаторларны, машина белән сыер сау операторларын, зоотехникларны, агрономнарны, машина йөртүчеләрне һәм алдынгы хуҗалыклар җитәкчеләрен билгеләп үттеләр. Терлекчелектә иң яхшы эш өчен кубок гадәттәгечә чынлы хуҗалыгына эләкте. Ансыз район агросәнәгатен күз алдына да китереп булмый. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Һәвәскәр балыкчылар Октаныш районы Шөгәне авылы күленә җыелды. Октаныш баш җирлегендә алтын бәке 2023 бәйгесе узды. 3нче тапкыр гамәлләштерелүче бу чарага катнашучылар Октаныштан гына түгел, күрше тирә шәһәр һәм районнардан да килгән иде. Иң оста балыкчы исеменә кем ия булды соң? Тулырак алдагы язмада.
Әнә шулай бур белән бәкет ишеп үзләренең яраткан шөгыленә кереште балыкчылар. Ел сайын уздырылып үзенең масштабын киңәйтә барган балыкчылар ярышы быел Шигәнә авылы күлендә оештырылып, бирегә теләге булган күп кенә балыкчыларны җыйды. Бәйгедә кармак тота белгән һәркем бу көнне балык тотуда үз осталыгын сынады. Балаларны кертеп, балыкчыларның саны 90-нан артык иде. Елда киләм. Быел Алла берсә беренчелекне алырмын димин әле. Хей, өмет бит, өмет. 4-нче тапкыр катнашам инде. Алар уңышлар да бар. 2 ел бур ярышында беренче урын алдым. Балыгын гына тота белеп булмай. Ширле халык инде балык, ширле ошол юк инде, ошамайбыз. Рафис ага Хожиев бу бәйгедә тәүге тапкыр гына катнашмый. Балык тоту белән яратып шөгыльләнә. Сау һавада йөрү сәламәтлеккә файдалы ди үзе. Шафавада беріп кайтабыз. Халыкларны берләштерә торган, кеше настроение күтәрә торган, бер чара булып тора ул. Үзенә күрә бренд дисәктә була. Инде шәһәрләрдән бирле традицион бара торган ярышлар. Удачно букулёва дигән инде. Элексын инде балыклары төшкән яллык. Бәйгене 3нче ел рәттән Актаныш баш авыл җирлеге уздыра. Бу ярышның төп максаты именно шушы балыкчыларны күрсәтеп, браконьерствога каршы сулыкларны, яр буйларын чиста тоту, сәламәт яшәү рәвеше. Балыкчылар белән бергә җан атарларда карарга килүче кунаклар да шактый иде. Миңа шушы балык ярышы үземә дә ничектер нык күңелле, рәхәт, күңелгә яккан балыкчылар нәселеннән булгач. Бәкет ише ярышында балыкчылар теләп катнашты. Иң җитез ир-егетләр арасында җиңүчеләр билгеләнде. Бәйрәмгә төшкән һәр кеше учакта пешкән кайнар уха, хашлама, хуш исле чәй белән сыйланды. Төрле номинацияләрдә җиңүгә ирешүчеләр кубок, грамота һәм бүләкләр алды. Иң зур балык тотучы булып 4 яшьлек Хәбиб Хыснуллин танылса, иң яхшы балыкчы исеменә Әшәкүл егете Азат Камалиев лаек булды. Динә Нәҗмәддинова, Регина Салахова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Хоровод дружбы дуслык әйлән бәйләне. Бу районында әнә шулай дип исемләнгән район фестивале узды. Күп милләтле районның 40-тан артык үзешчән сәнгать остасы мәдәни үсеш үзәге сәхнәсен гөрләтте. Дуслык әйлән бәйләнен бу райондагы хәбәрчеләребез дә күзәтте. Сәхнәдә районыбызның Йөзек кошы Лейсән халык җыр һәм бию ансамбле. Район мәдәният йорты каршында эшләп килүче ансамбль узган гасыр уртасында оеша. Авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре, клуб директорлары, сәнгать җитәкчеләреннән торган коллектив бүгенге фестивальдә талы җырын башкара. Лейсән җыр-бию ансамбле татар халык җырларын җырларга гүмәндә ярата. Алар элек-электән татар халык җырларын матур сәхнәләрдә, сабан туйларда, район мәдәният йортларында, районнарда нинди чаралар үткәрелә битенесе Лейсән җыр-бию ансамблесыз үткәрелмәгән. Рыңгы авылының фольклор коллективы да милли кыйммәтләргә өстенлек бирә. 40 еллык тарихы булган Чолкуч дәрәҗәле халык исеменә 8 тапкыр лаек була. Аларның бүгенге чыгышы Чуаш халкы йолалары белән бәйле. Там и частушки присутствуют, и Җырда тапмаклар да, бию элементлары да бар. Гомумән алганда, ул Чуаш халкының тормышы турында. Яшь категорияләре буенча катнашучылар берничә төркемгә бүленә. Биредә шактый тәҗрибәле өлкәннәр дә, җыр һәм моң иленә тәүге адымнарын ясаучы сабыйлар да бар. Подснежник төркеменең мондый масштабтагы чарада беренче катнашуы. на мой взгляд, выступили неплохо. Яхшы чыгыш ясадылар дип уйлыйм. Бу безнең зур сәхнәдә чын микрофон тотып беренче җырлавыбыз. Дуслык әйлән бәйләне районыбызда яшәүче төрле милләт халыкларының дуслыгын тагын да ныгыту, йолалары белән таныштыру максатыннан үткәрелә. Быел фестивальдә катнашырга теләк белдереп 40-тан артык гариза килгән. Мында инде безнең авылдан килгән хәвәскәрләр, шулай ук инде мәктәпләрдән, ике сәнгать мәктәбенең балаларым да катнаша, районыбыз мәдәният йортыннан, мәдәният үстерү үзәгеннән булган хәвәскәрләр катнашалар. Киләсе елларда Хоровод дружбы фестиваленең географиясын тагын да киңәйтеп, аны зональ этапта оештырырга исәплиләр. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Шығарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Айсылу Мөсәлләмова. Әңгәмәне Миңназим Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында моңарчы бер генә театрда да булмаган вакыйга көтелә. Ул нидән гыйбарәт? Бу турыда без бүген театрның яшь актрисасы Айсылу Мөсәлләмова белән сөйләшергә булдык. Хәерле көн, Айсылу. Исәнмесез, хәерле көннәр. Тамашачыларның колаклары шомаргандыр инде, нинди тамаша икән дип, шуңа күрә моның асыл турында сөйләп китсәгез иде. 10 март көнне көндезге сәгать 12-дә безнең театрыбызда Шамил абый Фәрхетдинов иҗат иткән Татар теле, сәхнә теле дип исемләнгән дәрес спектакльнең премьерасы булып узачак. Димәк, гади премьера гына түгел, дәрес спектакль. Әйе, Нәрсәдән гыйбарәт? Ул безнең бу әсәребезне Шамил абый Фәрхетдинов үзе иҗат итте һәм инде һәрбер артистка туры китереп, менә шушындый матур образлар тудырды. Әлеге спектакльне безнең яшь талантлы режиссерыбыз Камил Гатауллин сәхнәгә куячак. Спектакльдә барлыгы 7 артист катнаша. Спектакль дәрес форматында бара. Шуңа күрә аның күләме дә 45 минутлык кына. Бер сулышта карала. Анда җырлар да булачак, биюләр дә булачак, хәрәкәтләр белән ул ничек дип әйтик, сәхнә теле аша балаларга татар әдәби телен җиткерү, татар теленә мәхәббәт уяту өчен башкарыла бу эшебез. Һәм инде әлеге спектакльне, мәсәлән, татарча аралашмаган, ягъни татарча аңлап бетермәгән укучылар, яшүсмерләр колакчыннар киеп тә әлеге спектакльне карый алалар. Син үзең дә авылда үскән татар баласы буларак, син дә татар мәктәбе саналса да русча укыгансыңдыр, име? Русча тапшырулар карагансыңдыр, ләкин телең камил, име? Татар телен әйбәт беләсең, җырлыйсың шуның өстенә, име? Театрда, име? Менә ничек шушы ана теле дигән зур казанышны югалтмаска кирәк? Менә һәр балага бит инде тумыштан бирелә, менә ничек сакларга аны? Әлбәттә, шулай күбрәк гаиләдән киләдер дип уйлыйм. Күбрәк гаиләдә татарча аралашырга, күбрәк татарча укырга кирәк. Әлбәттә, рус телендә белергә кирәк, ләкин татарча укып, без татарча дөрес итеп фикерли белергә тиешбез. Һәм инде менә бүгенге көндә безнең ТНВ каналларында балалар өчен төрле татарча тапшырулар, кинолар хәтта бар бит инде. Шуңа күрә күбрәк әти-әниләр менә шуңа игътибар итсеннәр иде. Татар спектакльләренә йөртсеннәр иде. Аңламаган очракта балалар аңлатсыннар иде. Менә шушы спектакльдә нәкъ шуның өчен без менә әлеге спектакльдә безнең әдәби билгеле әсәребез Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бану спектакленнән үзек алып, без инде балаларга инде җентекләп шушы әсәрнең аңлап бетермәгән сүзләрен дөрес итеп аңлатып, аның мәгънәсенә төшендерәчәкбез шушы спектакльдә. Менә шуңа күрә күбрәк аралашсыннар, сөйләшсеннәр, балаларга мәхәббәт уятыр өчен әлбәттә әти-әни дә күбрәк татарча сөйләшергә тиеш һәм укырга тиеш. Бу әти-әнидән күбрәк киләдер дип уйлыйм инде. Чөнки менә минем әнием татар теле һәм әдәбият укытучысы буларак, һәм инде китапханәче буларак та ул күбрәк өйгә безнең гел татарча китаплар алып кайтты һәм шуңа күрә мин күбрәк татар телен укып, татар теленә мәхәббәт минем кечкенәдән сеңеп үсте. Айсылу, ансы шулай. Гаиләдә һәр вакытта да безне яхшы гайрәттеләр, татар телен өйрәттеләр, сезне өйрәткәннәрдер. Ләкин Мөхәммәд абый Мәхдиев әйтмешли, татар кызлары Казанга килгәннән соң чәчләрен кистереп аталар. Иң беренче җитеп име, Слобод дип монда килгәннән соң име, русча күчәләр бездә сезнең шикелле кешеләр дип үзләрен ничек дип әйтим инде, кимчелекләрен яшерер өчен дип әйтим инде. Менә бу процессны сез ничек үттегез? Авылдан килгән тәрбияле татар кызы. Мин беләсез, мин Казанга килгәчтендә мин татар эстрада бүлегенә укырга кирдем. Һәм татар бүлеге булгач, әлбәттә безнең күп дәресләребез татарча алып барылды. Шуңа күрә мин күбрәк татарча аралаштым. Бергә яшәгән кызларыбыз, группадашларым, алар гел татар телендә аралаштылар. Шуңа күрә мин татар теленнән берничек тә миңа бизәргә андый форсат булмады. Мин һәрвакыт татар телендә аралаштым һәм укытучыларым да шулай аралаштылар. Мин инде Салават абый Фәтхетдиновның бүлегендә белем алдым. Анда безнең Рима апа Ибраһимовалар, Илмира апа Мифтахова, Хамматова менә алар миңа белем бирделәр. Һәм инде шуңа күрә ничек дип әйтим,
менә миңа әйтәләр, Анда кысадан чыгу теләге булмады демәкче. әй, андый бернинди теләктә булмады. Мин хәтта үзем дә көләм инде. Мин үткән гасырда туарга тиешлек кеше булганмындыр дип көләм инде. Шуңа күрә дә мин күбрәк классик әсәрләр укырга яратам. Классик менә спектакльләрне яратам. Һәм инде җырларны да нәкъ менә ретро җырлар, халык җырларын башкарырга яратам. Заманчаны да тыңлыйм, ләкин үзебезнең үткәнебезне онытасым килми. Мин һәр вакыт аның белән кызыксынып, үземә ниндидер яңалык алам. Тапшыру азагында Айсу тагын бер мәртәбә исләренә төшереп җибәрик кешеләрнең, укучыларның теләге булган кешеләрнең кайчан була бу һәм нинди нәрсәдән файдаланып була. Мин Пушкин карталарын күзәтеп әйтү. Әйе. Хөрмәтле, кадерле тамашачыларыбыз, сезне барыгызны да 10 март көнне көндезге сәгать 12-дә татар теле сәхнә теле дип исемләнгән спектакль дәрестә көтеп калабыз. Әлеге спектакльнең яшь чикләве 12+. Бу спектакльгә инде сез Пушкин картасы белән дә керә алачаксыз. Барыгызны да көтәбез, бик кызык булачак. Айсылу, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Тамашачыларны чакыруга без дә кушылабыз. Инде Биек Тукайыбыз театрын юкка гына тамаша кылу урыны булудан бигрәк кешенең хылкын театрга сәләтле билем йорты, әдәб йорты дип атамагандыр. Шундый йортларны үз итүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Иртәгә 8 март халыкара хатын-кызлар көне. Барлык гүзәл затларыбызны бәйрәм белән котлап, без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.